Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala şu cuma günlerimizni mübarek kılsın. Şu cuma günlerde hem haberlerimizde Allah Teala'nı zorlap kılgan ibadetlerimizni Allah Teala kabul eylesin. Etken hamd senelerini Allah Teala'ga barıp erişsin. Hamid etken salavat şerifelerimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruh şeriflerine erişirge nasip olsun. Allah Teala bizge iki dünya baktı hem derecesi nasip eylesin. Muhterem kardeşler, bugün inşallah bir saat silahşıp getiririz Kur'an oku turunda. Kur'an oku, Kur'an'ın şolay bit elbette Kur'an okura kireyken bile biz ama Kur'an okuganda kay bir edepler, tertipler turunda şolay bit belki hali biz bilmegen birler turunda da kagılıp getiririz. Ne için degende siz bilesiz şolay bit kıyamet gününün bir bilgisi yer yüzünde Kur'an kalmay. Kur'an bulmayı yüzünde Kur'an'ı Allah Teala Allah. Kay biravlar indi aytırlar galimler hatta kitaplardagı yazılgan Kur'an'da alınadı. Yani ul da kalmaydı. İbn Abbas radıyallahu anh aytar şolay bit ilim alına degen vaqtda galimler yokka çıgadı. Yani ilim var, yazılgan ul qayadır. Lakin ana anglauçı şolay bit ana indi kişiге anlatuvçı yok. Mena biz hazır bit okuybiz. Aytik Firavunlardan kalgan yazmalarını. Kişke alarını indi kaybirlerden okurga öğrendiler. Lakin anda нәрсе турында сүз барганын аңлап булмый. Бар Шумер yazmaları шулай бит. Мында аңлашылмый нәрсә язылганы. Ул инде табличкаларында нәрсәдер язылгандар анда. Ләкин ул безгә аңлашылмый. Шуңа күрә дә галимнәр булмагач, аны аңлатучы кеше булмагач, аның инде файдасы да булмый. Менә шуңа күрә гыйлем дә мөселманнар арасыннан өммәттән шулай алына, галимнәр алынып. Галимнәрне алып yokka çıkarıp şolay bitinde şolay alına. Hamçından da birer indi rejim kilse ya bulmasa birer indi tiran kilse diye beytik kimden tutana? Bu tutanalar galimlerden, inteligensiyadan tutanalar en başta. Alarını yokka çıkarga şimdi halk özü adaşı bite. Halkka indi ol inteligensiyası bulmasa, galimleri bulmasa halk özü yaşay almıyor. Özü adaşı tutaşı bite. Şuna göre de biz özümüzün asılımızga yaşırak kubrak kaytarga tiyişbiz. Әле kıyamet günü жеткәнче, галимнәребез алынганчы, шулай бит араларыбыздан һәм дә инде шушы китапны аңлаучы юкка чыкканчы, biz үзебезнең китабыбызга, Коръән китабына кайтырга тиешбез ишрак. Һәм әлбәттә инде Коръәнне укырга, аңларга тырышырга, бу үз чиратында шушы ислам динен безгә аңларга ярдәм итә. Инде Коръәннең килик шулай бит әдәпләренә. Иң беренче чиратта без Коръәннең нәрсә икәнен аңлар өчен шулай бит Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә карыйбыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун. Без сезгә иңдердек зикр. Шулай зикр инде ул Коръән дигән сүз. Коръәннең икенче бер исеме. Аллаһ Тәгалә төрле исемнәр сүзләр белән әйтә Коръән турында. Һәм biz аны сакларбыз. Wa inna lahu lahafizun. Biz аны сакларбыз. Аллаһ Тәгалә әйтә, без саклыйбыз. Шуңа күрә бүгенге көнгә кадәр Коръән Аллаһка шөкер сакланып килде. Җир йөзендә дөрес Аллаһ Тәгаләдән килгән дөрес китап бүтән юк. Менә моның мөһимлеген, әһәмиятен шулай бит аңламый кешелек. Аллаһ Тәгаләдән русча әйтеп әйтсәк, высший разум, бөтен нәрсәне белүче, кешене барлыкка китерүче заттан килгән бердән бер дөрес мәгълүмат бүтән юк. Бүтән юк дөрес мәгълүматлар. Һәр вакытта менә алалар да шулай бит ниндидер галимнәрнең рукопись оригиналларын әллә инде кыйбат бәяләргә саталар. Кыйбат бәяләргә саталар. Рукопись оригиналларында кемдер язган шулай бит анда кырыйларга язып утырган, шигырьләр язганмы ул нәрсәдер анда, башка берләр язганмы анда кыйбат бәяләргә китә. Бу бер нәрсә аның иштәлеге безгә бер нәрсә бирми, бу әйберләрнең. Оригинал кемдер язган шулай бит, шәхес ниндидер бийек шәхес үзенә күрә, тарихи шәхес. Иштәлеге безгә бер нәрсә бирми. Кешелек өчен ул бер нәрсә түгел. Монда мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләдән килгән оригинал. Шулай бит, һәм уларны саклыйм дигән, ягъни үзгәрешсез сакланган бүгенге көнгә кадәр. Безне барлыкка китергән Аллаһ Тәгаләдән килгән оригинал. Моңа әһәмият юк. Кешелек тарафыннан.
Билеп карагыз, менә җир йөзендә бүгенге көндә Коръәнгә шундый җитди карый торган берәр институт бармы? Юк, юк ул. Шулай бит. Әгәр шул ук карасак, фән өйрәнүчеләр арасында шулай бит, Европа, Америкаларны карасак, хәтта мөселманнар үзләре дә инде моны күптән өйрәнмиләр. Мөселманнар нишләр Коръәнне? Ятлыйлар. Конкурслар үткәрәләр Коръәнне ятлау буенча. Кем яттан яхшырак белә һәм кем тавышы матуррак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, килер бер көн ди шулай бит, Коръән укучыларның Коръән укулары тамагыннан узмас ди. Тамагыннан узмас, ягъни алар укыйлар аны. Яттан укыйлар аны шулай бит, ләкин кешелек тормышында Коръән күренми ул. Әгәр дә сахабаларны карасаң, менә бу Коръән, менә бу Коръән, менә бу Коръән, менә бу Коръән. Алар Коръәнне укыганнар да тормышта шулай иттереп Коръәнне безгә күрсәткәннәр. Бүгенге көндә андый нәрсә юк шулай бит. Шуңа күрә инде Коръәннең бүген конкурслары күп, ятлаучылар күп, ләкин тормышка ашыручылар кызганычка каршы инде күп түгел. Менә моны без аңларга тиешбез. Бу оригинал Аллаһ Тәгаләдән килгән шулай бит иң дөрес китап. Бүтән бернинди китап, дөрес китап җир йөзендә юк. Шуңа күрә Коръәнне укырга утырганда да без шушындый уйлар белән укырга тиешбез аны. Шуңа күрә Коръәнне укыр алдыннан Коръәнне укучы кеше тәһарәтле булырга тиеш. Коръән ул йоклар алдыннан укый торган китап түгел. Коръән ул шулай бит җитди әзерләнеп укый торган китап. Тәһарәт алырга кирәк. Шулай бит киемеңне тәртипкә китерергә кирәк. Кыйблага карап утырырга кирәк һәм тәваду. Аллаһ Тәгалә каршында утырганыңны һәм аның белән хәзер сөйләшәчәгеңне син аңларга тиеш. Менә без кайчакта зур кешеләр янына, түрәләр янына барабыз бит. Матур киенеп барабыз. Инде утырабыз, башларыбыз туп-туры, билләребез туп-туры, телефоннар сүндерелгән, авиарежимга куелган шулай бит телефоннарында. Шалтырый күрмәсен инде, Алла сакласын. Шуннан чыкканнан соң, дибез инде шулай бит. Аллага шөкер, бөгелеп була, итеп була, билләр катып иткән шулай. Мин зур кешеләргә барсам, ашка мәсәлән, үземне шулай хис итәм инде. Тик аннан чыккачтан, Аллага шөкер әйтәм. Инде чыктым, инде кытылдым дип инде шулай дип уйлап куясың шулай бит. Манда Коръәнне укырга утырганда да шулай бит син аңларга тиеш Аллаһ Тәгалә каршында утырганыңны, тәваду. Менә шушы хис булырга тиеш инде. Коръәнне күпме укырга? Госман радиллаһу анһу, Зәйд ибн Сабит, Ибн Масгуд, Убай ибн Кааб радиллаһу анһум Коръәнне атнасына бер укый торган булганнар. Атнасына бер. 7 эшкә бүлгәннәр дә һәр көн сайын 7дән берен укып бара торган булганнар һәм атнага бер Коръән хатим кыла торган булганнар. Кайбер сахабалар 3 көндә хатим кылучылар булган. Абу Ханифа мәсәлән бер төндә төн сайын укый торган булган Коръәнне. Намазда укый торган булган. Бу басып бөтен кеше булдыра алмый бу әйберләрне шулай бит инде. Әмма 7 көндә булдырырга мөмкин. Шулай бер атнада. Алар инде аны ашыкмыйча, әкрен генә шулай бит инде аңлап укый торган булганнар. Буны эшләп буламы? Вакыт бармы? Менә ашыкмыйча гына инде нормаль гына укысаң, бер җүзгә бер ярты сәгать вакыт кирәк. Бер җүзгә. Шулай бит. Каян алырга бу ярты сәгатьне? 2 җүзгә 1 сәгать китә бит инде. Коръән укып утырсаң. Әлбәттә, монда нәрсәдәндер баш тартырга туры килә. Баш тартырга туры килә кай вакытта йокыдан. Шулай бит. Иртәрәк торырга, төнлә торырга туры килә шулай бит. Баш тартырга туры килә Instagram, Facebook, экстремистский сайтлар булар. Шулай бит әйтергә кирәк хәзер. Контактлардан, телеграмнардан, ниләрдән, YouTube'лардан шулай бит тезрәк баш тартырга туры килә, телевизорлардан, кирәкмәгән сүзләрдән, сөйләшүләрдән, очрашулардан баш тартырга туры килә. Шулардан баш тартсак, күп вакыт барлыкка килә безнең. Аллаһ Тәгалә белән аралашырга. Ягъни Аллаһ Тәгалә белән аралашыр өчен YouTube белән аралашмыйча торырга туры килә. Нәрсәдә кырбан итәргә кирәк бу очракта. Менә шулай итеп инде әзрәк вакыт табырга мөмкин. Әмма без көненә бер җүз укып барсак та, бер җүз түгел инде үзебезнең теге реаль дөньяга кайтыйк, бер генә бит укып барсак та ул безнең өчен әйбәт булыр иде. Бер генә бит укып барсак та безнең өчен ул бик әйбәт булыр иде. Ләкин көн сайын укып барсак дөресрәк булыр. Ягъни бер атна буе укымыйча, аннан бер атна ахырында утырып, раз ударными темпами бер 15 җүзне шулай бит инде юк.
Инде көн сайын укып бару бу очракта дөресрәк булыр иде. Шулай ук дәрес итеп укырга кирәк, шулай бит. Дәрес итеп укырга. Моның өчен Коръән укуның кагыйдәләрен, тәҗвидне өйрәнергә кирәк. Тәртил, бөтен мәхраҗ хәрефләрен чыгу рәвешләрен өйрәнеп, шулай бит инде укытучы белән буларны өйрәнергә кирәк була. Шулай ук инде Ибн Габбас булай дип әйтә торган булган. Мин ди Бакара сүрәсе белән Әл-Гимранны аңлап, әкрен генә дөрес итеп укуны ди яхшырак күрәм бөтен Коръәнне укып чыгуга тиз генә караганда ди. Тиз генә бөтен Коръәнне укып чыгуга караганда Бакара белән Әл-Гимранны әкренләп кенә укып чыгуны мин хәерлерәк күрәм ди. Шуңа күрә дә бу Коръәнне дөрес итеп уку аны аңларга ярдәм итә. Тиз укысаң, кай вакытта аңламыйсың да каласың, шулай бит. Бу аңларга ярдәм итә. Шушы өлкәдә инде. Инде Коръәнне аңлар өчен без бит не гарәпчә белмибез, нишләргә инде. Гарәпчә өйрәнергә тырышырга кирәк, шулай. Тырышырга кирәк, чөнки Аллаһ Тәгаләне белән оригинал телдә сөйләшергә бу бит инде әйбәт әйбер. Әйбәт әйбер бит инде шулай бит. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә белән оригинал телдә ул Коръәнне безгә җибәргән телдә син аралашсаң, бу бит зур әйбер түгел. Әгәр дә берәр кая күчеп китсәң, эш өчен өйрәнәсең бит. Менә эштән кушалар икән сиңа англисча өйрәнергә. Махсус курсларга языласың, өйрәнәсең. Монда да инде эштән кушмыйлар бит сиңа. Монда Аллаһ Тәгаләдән килгән, шулай бит. Коръәнне аңларга, шуңа күрә инде гарәпчә өйрәнергә, гарәп дәресләренә йөрергә мөмкин. Бу булдыра алмыйсың икән инде. Бөтен кешегә кай вакытта ул насыйп та булмый, кайбер кеше үз телендә дә авыр сөйләшә. Аңа какой анда теге башка тел өйрәнү шулай бит. Шуңа күрә инде гарәпчә укыйсың, аңламасаң да аның савабы була. Аңлыйсың килсә инде параллель рәвештә карап барырга мөмкин. Бар шундый кешеләр куялар тәфсир, куялар аят. Аятны укыйлар да тәфсирне карыйлар. Нәрсә аңлата икән бу дип. Шундый кешеләр дә бар, укучылар мөселманнар арасында, әлхәмдүлилләһ шөкер. Коръән укыган вакытта еларга тырышырга кирәк. Нәрсәгә еларга соң? Әлбәттә, беренчедән Коръәннең бөеклеген аңлап. Менә хаҗга барганда Кәгъбәтулланы күргәч елыйсылар килә шулай. Нәрсәдән елыйсың? Ул бит инде кайгырып еламыйсың, күңел тула. Бу очракта да Коръән укыганда син шушы Коръәннең бөеклеген аңлап елыйсың. Кара әле, миңа бит насыйп булды шушы Коръәннең бөеклеген аңларга. Аны бит күп кеше аңламый. Гади китап. Кайбер чорларда ул Коръәнне ясәне изге китапларына алынып яндырганнардыр да учакта, аңламыйча нәрсә яндырганнарын да. Шуңа күрә дә син моны аңлап укыйсың. Беләсең нәрсә икәнен. Аңлап дигән сүз, ягъни Коръәнне аңлыйсың. Коръән икәнен. Шушыңа куанасың, иман байлыгына куанасың. Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен укый алганыңа куанасың. Шатлыкка куанасың, чөнки әле моннан күптән түгел генә, бер 30-40 ел гына элек Коръәнне укучы кеше калмаган иде инде. Шулай бит. Коръән үзе калмаган иде Советлар Союзында. Иске таушалып беткән Коръәннәр белән йөриләр иде. Әгәр дә әз генә тагын Советлар Союзы торган булса, без ул Коръәнне онытадыр, күрәсе түгел идек без аны. Мәшһүр Советлар Союзы өчен берлегәннән соң гына иң беренче Коръәннәр кайта башлады гарәп илләреннән безгә. Менә шуңа күрә дә шуның шул шатлыктан да елыйсың. Аллаһка шөкер, бу Коръәнне хәзер мин кулга тота алам, укый алам дип. Әле Коръән Советлар Союзында менә чыккан гына вакытта ул бик кыйбат тора иде. Аның бәясе бер зарплата бәясе иде. Әле шул вакытта, әле кунда кайта гына башлаганда. Чөнки инде кеше кулында калмаган иде яңа Коръәннәр. Революциягә кадәр басылган Коръәннәр генә иде кеше кулында, таушалып беткәннәр. Менә шуңа күрә бу шатлыктан да еларга мөмкин, шушы Аллаһ Тәгалә насыйп итте дип. Әлбәттә, елыйсың Аллаһ Тәгаләнең кыямәтеннән, шулай бит җавап бирүдән куркып, елыйсың үзеңнең гөнаһларыңны искә төшереп, булар бөтенесе дә сине еларга мәҗбүр итә. Әгәр дә инде сәҗдә кыла торган урыннар булса, Коръәндә 14 урында сәҗдә кыла торган урын бар. Ул урыннарда сәҗдә кылырга кирәк. Анда ул махсус билге белән билгеләнгән, бу тәртипләрне дә өйрәнергә кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Шулай ук инде Коръән укыганда әгъузу билля белән башларга кирәк. Шулай бит әгъузу бисмилля белән, чөнки Коръәнне шулай башлыйлар. Башлаганда кайберләр менә булай дип башлар: әгъузу биллаһи ссамиғил алими минәш шәйтанир раҗим. Әгъузу биллаһи дип кенә әйтмиләр, шулай бит. Әгъузу биллаһи ссамиғил алими минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Андый шундый нәрсә дә бар. Шулай дип башларга да була. Һәм инде шулай ук моның савабы күп була иншалла. Бу Коръәнне башлауга шулай бит килгәндә. Коръәндә бар, мәсәлән,
зикр итә торган урыннар, субханалла, Аллаху акбар дип Аллаһ Тәгаләнең бөеклеген искәртә торган урыннар бар. Бар астагфирулла дип әйтә торган урыннар, Аллаһ Тәгалә тамук турында язганда, шул тамуктан сакла мине дип дуга кыла торган урыннар бар. Ягъни шушы урыннарны белеп, син инде бу урын аңлап укысаң әлбәттә. Аллаһ Тәгаләдән дугалар кылып шулай торып эшләсәң, ул укысаң хәерлерәк була, саваплырак була. Коръәнне укырга кирәк тавыш белән. Тавыш белән уку хәерлерәк, эчеңнән генә укуга караганда. Ләкин тавыш белән уку кемгәдер кымачауласа, мәчеттә мәсәлән намаз укырга кымачаулый кемгәдер. Я булмаса, синең тавышың матур һәм кеше тыңлап торганда рия булардан курыксаң, эчеңнән генә укырга кирәк. Я булмаса, мәсәлән, утырасың Коръән укып, бер кеше мәчкә килеп керә дә, бу кеше килеп кергәч, син тагын да матуррак, тагын да кычкырыбрак укый башлыйсың теге кешегә ярар өчен. Бу очракта инде рия булырга мөмкин, монда тавышыңны төшерергә мөмкин бу очракта. Әмма кешегә кымачауламасаң, рия булудан курыкмасаң, кычкырып уку хәерлерәк. Чөнки булай укыганда ул дөресрәк укыла. Тавышны да син хәрефләрне дә дөресрәк итеп әйтәсең. Шулай ук инде укыганда киләп укырга тырышырга кирәк. Ягъни шигырь укыган кебек кенә түгел, бер әсәр укыган кебек кенә түгел, киләп укырга. Мәкам белән шулай киләп укыйсың. Кайбер кешенең мәкаме ямьсез була, тырышырга кирәк. Мәсәлән, моңы булмаган кеше дә матур мәкам белән Коръән укырга мөмкин, әгәр дә тырышса. Бер дә җырлый белмәгән кеше дә монда җырлый белү мәҗбүри түгел. Шуңа күрә дә тырышсаң, әгәр дә әзрәк кенә үз өстеңдә эшләсәң, ниндидер бер матур тавыш белән укырга мөмкин. Кемнеңдер тавышы әлбәттә бик матур була. Андыйларны инде бер мәҗлестән бер мәҗлескә йөртәләр шулай бит. Бер малай бар безнең бер мәчеттә. Бик матур тавышлы иде ул. Яңгырый торган шундый матур тавышлы. Ул укый да күздән үзеннән үзе яшьләр агып чыга. Үзеннән үзе нәрсә икәнен аңламыйсың син аны. Тавышы шундый аны. Ул хәзер инде үсте, шулай бит тавышы аның әзрәк үзгәрде, ләкин ул шул үсмер чакта аның, бала чакта тавышы бик матур иде, Коръән хафиз инде ул малай. Шуңа күрә тырышсаң, әгәр дә тавышны матур итеп чыгарырга була. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Зәййинул Коръәна би асватикум", Коръәнне тавышларыгыз белән бизәгез ди. Тавышларыгыз белән бизәгез ди. Шулай ук икенче бер хадисендә әйтә: "Ләйсә минна ман лам ятаганна бил Коръән". Кем Коръәнне җырлап укымаса, ул бездән булмас дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ягъни тавыш белән матур итеп шулай бит инде уку. Чөнки бу да истәмә җәлеп итә Коръәнгә. Мәгънәсе генә түгел, хәрефләр генә түгел, менә шулай уку аерым җәлеп итә. Тавыш белән җәлеп итәсең. Кешеләрне шушы Коръән укуга һәм кешеләр инде Коръәнне күбрәк ярата башлыйлар. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, әзрәк кенә үзенә күрә бер тәртипләр Коръән укуга карата. Иншаллаһ инде русчада кайбер тәртипләрне әйтеп китәрбез. Аъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Поначалу, дорогие друзья, хотел отругать вас, как мужиков. Но сейчас уже немножко подобрел после половины вагаза, так скажем, да? Почему хотел отругать? Да не отругать уж. Снег нечищенный около мечети. Вы скажете, ну что, это моя работа, что ли? Ты сам должен чистить, ты здесь ответственный, да? Естественно, понятно это все дело. Просто удивляет какой момент. То есть столько людей зашли через этот снег, никому не пришло, что это надо убрать. Там тропинка есть вот такая, естественно. Раз ты можешь шагать, то есть зачем это чистить шире? Зачем это делать красивее? Правильно? Зачем лишний труд? Лучше я зайду в мечеть, 2 ракат намаз почитаю, да? Коран почитаю там и так далее. Зачем мне эти 5 минут тратить там на улице? Конечно, никто в этом не виноват, дорогие друзья. Почему? Потому что это в голову даже не пришло. Это даже не пришло нам в голову. Это не надо нам, потому что мы уже так живем в этом мире. Если где-то что-то лежит, уберут. Это не мое дело. Если ты прошел, после меня хоть потоп. Это уже все, да? Это уже не мое дело. Это вот раньше бабаи были очень строгие. Они не могли это вытерпеть, потому что это... Ну не могли они. Где какой-то... Видели что-то, например, да? Это надо было убрать, починить там и так далее. Даже если что-то чужое, надо было это сделать. Но сейчас уже менталитет поменялся. У нас, альхамдулилля, мы стали капиталистами, настоящими капиталистами, так скажем, да? И то, что нас не касается, мы в это не вмешиваемся. Это даже не ругательство, понимаете? Это немножко вот так размышление
размышление, вслух. Иногда тоже так думаешь, по дороге идешь, думаешь, видишь что-то. А я же прошел, в принципе, о чем? Люк открытый, например, да? Ну и что? Ну, я же прошел. А то, что там после тебя кто-то может упасть, да ну ладно, тагдир. Упадут. Тагдир, значит, суждено. То есть это иногда уже нам в голову не приходят такие вещи. Это очень печально, к сожалению. Это очень печально. Также, дорогие друзья, все-таки уборка в мечети это саваб. Что ни говори, это ты не свой дом убираешь. За то, что убираешь свой дом, там тебе приятно. А когда ты убираешь дом Аллаха, то есть это, естественно, Аллах Тааля тебя за это вознаграждает. Это тоже, конечно, немножко нужно об этом думать. Однажды Абдульхак Хазрат Саматов, он уже покойный, в советское время, говорит, когда мы в мечети, говорит, то есть они служили в мечети в советское время, мы, говорит, ни в чем не нуждались. Потому что каждый человек, говорит, когда приходил в мечеть, он с собой приносил, говорит, мыло, лампочки, лопаты, там еще что-то, да. И если что-то надо было по мечети сделать, делали. Почему? Потому что раньше люди, они понимали, что к чему. Они знали, что лампочки перегорают, значит, надо принести. Понимают, что они мыло тратится здесь много, значит, надо принести там, да. Понимают, что люди пользуются хумланами, значит, надо принести. То есть вот они в то время люди были другой формации. Сейчас даже взрослые не такой формации, все уже. Сейчас даже таких взрослых нет. Сейчас взрослые ходят, ругают всех. Ты такой, ты сякой, ты конченый, ты сам, ты сям, ты такой, ты нерелигиозный, имана нет, этого нет, того нет. То есть даже сейчас взрослые уже не такие. Самый, Равсал Сам сказал, что судный день самый, вот на улице люди будут делать зина. И самый, говорит, воспитанный что скажет? Вы хотя бы прикройтесь. То есть он не отругает, не остановит это, он скажет, вы хотя бы прикройтесь. Самый воспитанный так скажет. То есть мы потихоньку идем к этому моменту. Сначала идет как бы ругаешься на процесс, потом идет процесс, принимаешь это, потом участвуешь. Поэтому потихоньку идет к этому. Поэтому это просто такие мысли вслух, размышления. Вот сегодня, конечно же, мы разговариваем с вами не об этом. Разговариваем о Коране. О том, что надо делать при чтении Корана. Какие-то правила есть, может быть, да, при чтении Корана. Понятно, что Коран надо читать, и мы читаем его мало. Времени уделяем мало Корану. А ведь Коран – это основа нашей религии. Да что там религия, основа нашей жизни, по сути дела. Сегодня вот как раз слушал этого Закира Найка, у него спросили, почему, говорит, раньше ученые, и мусульмане, говорят, почему сейчас, говорят, отстают, если они такие, говорят, ну, в авангарде там всего стояли раньше, сейчас, говорят, они отстают. Никакого развития нет научного среди мусульман сейчас. Они ничего не придумывают. Все прогрессы, все какие-то открытия происходят на Западе. И что он говорит? Раньше, говорит, люди понимали Коран и жили по Корану. Поэтому, говорит, раньше на заре, то есть вот это, мы живем темные века, средние века. Темные века, средние века, этот период относится не ко всей планете. Это относится только к Европе, к России. Это не относится к арабскому миру. Вот в это время там был рассвет. Там был рассвет поэзии, науки. Там был рассвет тогда. Это как раз светлые времена были в исламском мире. Поэтому люди изучали арабский язык, ездили туда, в арабский мир, и видели прогресс. Как вот сейчас люди ездят в Европу, да, видят там прогресс, потом сюда приезжают, этот прогресс пытаются сюда перенести и так далее. Вот все наши законы, которые сейчас у нас есть, законы, вот это вот дома, детские площадки, микрорайоны, это все оттуда пришло, это с Европы. Чиновники туда ездят отдыхать, видят туда-сюда, обмен опытом, потом здесь это воплощают в жизнь. То есть это не сами придумали это все. Оттуда приходят. Раньше вот так делали, ездили в арабский мир, что-то видели там, прогресс, приходили и приносили к себе. Почему? Потому что тогда в арабском мире, то есть люди читали Коран, жили по Корану. Сейчас мусульмане не хотят жить по Корану. Для них это самое главное, это Коран нужен для чего? Чтобы был саваб. Саваб это, нужно, чтобы войти в рай. Это средство зарабатывания Корана, а не смысл жизни.
А смысл жизни – это Запад. Это Запад, вот эта вся культура, разговоры, одежды там и так далее. Все это все Запад. А почему Коран читаем? Потому что за это будет саваб. Это как ты на работу ходишь, так же ты читаешь Коран, так же ты читаешь намаз, как ты ходишь на работу. На работу ходишь, чтобы взять деньги, чтобы покушать, а в мечеть ходишь, чтобы взять саваб и в рай войти. Скажете, ну так же и так и есть. Да, так и есть. Но помимо этого, это еще должно быть твоей любовью, смыслом жизни, объектом твоего обожания. То есть ты должен это делать, даже если за это не будет саваба. Есть ли саваб за то, что вы читаете какие-то фантастические книги, бульварные романы? Есть за это саваб? Нет саваба. Но люди же читают, зачитываются. Например, один наш артист татарский каждый день ходит в театр. Каждый день вечером он ходит в театр. У него есть свое место там. За это будет саваб? За это нет саваба. Но у него душа тянется к этому, понимаете? Вот он дома сидит, а я, говорит, не могу дома сидеть. Говорит, я один и тот же спектакль он может посмотреть там 1000 раз. Там же показывают не каждый раз отдельный, да? Это же, то есть идет, один и тот же спектакль там может идти. Он приходит. И Коран ведь то же самое. Там всего 600 страниц. И что из этих страниц там, что? Там постоянно эти же страницы, там лишних нет других. Один раз прочитал Коран, и что там другое добавилось? Нет. Есть Гарри Поттер 2, 3, 4, 5. Здесь нет такого. Коран 1, 2, 3, 4, 5. Нет. Коран один и тот же. Поэтому ты его читаешь, все время читаешь. Одни и те же слова ты читаешь. И поэтому этот процесс, он продолжается, пока ты не умрешь. И каждый раз ты что-нибудь для себя извлекаешь из Корана. И каждый раз для тебя это польза. Не только потому, что там саваб идет. Потому что ты это любишь. Ты тянешься к этому. Поэтому, когда читаешь Коран, прежде всего надо понимать, что ты читаешь. Ты должен понимать величие Аллаха и Его слов. Поэтому Коран у нас находится в уважаемом месте. Мы его читаем тоже в уважаемом месте. В уважаемом наряде, так скажем, да. Мы к этому подготавливаемся и подходим. Вы знаете, вот, например, читал книгу про... Мы сейчас проходим книгу про джаназа. Как покойника помыть, там похоронить и так далее. Вот читаешь одно, а понимаешь другое. Вы знаете, что читать намаз в одной одежде, в одном слое одежды – это макрух. То есть в одной футболке читать намаз – это макрух. Нежелательно. В одних штанах там, да, в одной футболке – это макрух. Никто об этом не знал. Майки читают летом намаз. Забегают сюда ребята, в шортах, в майках читают – это макрух, это нежелательно. 2 одежды должно быть минимум, чтобы нормально было. То есть поверх этой майки, футболки надо что-то накинуть, оказывается. Читаешь одно, другое что-то понимаешь. То же самое, когда ты читаешь Коран, следить нужно не только за тахаратом и так далее, да, но и за одеждой даже тоже надо. То есть подойти к этому серьезно, с уважением. Естественно, когда читаешь Коран, должно быть уважение к чему? К автору этой книги. То есть к Аллаху Субханаху ва Тааля. Это слова, ты получаешь саваб, но ты должен верить, уважать самого автора. Потому что востоковеды что-то тоже читают Коран. На уроках преподают арабского языка строки из Корана, у них нет уважения к автору. Для них это гениальное произведение, красиво написанное. Одно из творчеств арабского языка. А у тебя должно быть именно уважение к создателю, то есть к автору этой книги. Ты должен присутствовать сердцем во время чтения Корана. Потому что иногда рот читает, а мысли, сердце, все в другом месте. Тогда можешь параллельно телевизор включить, там, телефон, кто-то там читает, кто-то что-то разговаривает. Разговор иногда можешь слушать. Конечно же, чтобы максимального эффекта добиться, нужно присутствие сердцем, чтобы ты был здесь. 4 – это размышление. Размышлять, когда ты читаешь Коран. Размышления о жизни, об аятах и так далее. Да? Али ради Аллаху анху сказал, нет блага в таком поклонении, которое лишено понимания, как нет его и в чтении Корана. То есть, когда у тебя в намазе или же в
в чтении Корана, нет понимания, то, соответственно, нет пользы. Нет пользы для жизни. Есть польза как саваб, есть снимается с тебя там, например, этот намаз, но для жизни, для твоего сердца, для твоего бытия пользы нет. Поэтому, наверное, очень часто читающие намаз люди ничем не отличаются от людей, которые намаз не читают. Наверное, можно так заметить очень часто, да, то есть у них они разговаривают, так же там ведут себя, так же, хотя намаз читают. Мне тоже часто спрашивают, вот какая-то женщина намаз читает, почему она себя так ведет? Я говорю, ну, ведет, говорю, намаз читает, это ее дело, говорю, ну, как я могу еще ответить, да? Я не могу ругать этих людей. Хотя бы намаз читают, это уже хорошо в наше время. Но надо подниматься на другой уровень уже. Понимание уяснения. То есть ты должен понимать Коран, о чем там говорится, какие аяты, какие там люди там и так далее, да. Однажды, когда вот Уагас рассказал, я тут упомянул одного вора в законе, Вася Бриллиант. Был такой вор в законе, да. Когда я его упомянул, там в Ютубе написали, когда он, говорит, про него сказал, я от него отписался, там я его перестал слушать. Ну, про меня уже не говорят. Я говорю, ладно, а что вы хотите слушать? Красивые приторные слова хотите слушать, да, такие, ласковые? Хорошо. В Коране Аллах Тааля упоминает Иблиса. Это царь воров в законе. Иблиса. Не читайте Коран тогда. Аллах Тааля упоминает фараона. Даже Аллах Тааля говорит, цитирует их Аллах Тааля в Коране. Аллах Тааля цитирует Иблиса, цитирует фараона. Аллах Тааля написал про Абу Ляхаба, вор в законе. Те цари воров в законе, этот вор в законе. Ну, не читайте тогда Коран, да? Там тоже написано про это. Что вы хотите? Поэтому, дорогие друзья, иногда надо понимать, уяснять, не просто наслаждаться звуком изо рта, а надо о чем, что тебе хочет донести человек, или что хочет донести до тебя Коран, аяты. Ведь то, что Аллах цитирует Иблиса, это его никак не унижает и не умаляет. То, что там написано, слова Иблиса, что теперь Коран отчасти состоит из слов Иблиса, получается, что ли? Разве это не слова Аллаха, получается? Это все слова Аллаха, поэтому надо понимать, о чем ты говоришь вообще, что ты слушаешь, что ты читаешь. Также нужно отторгаться от всего, что мешает чтению Корана. Если что-то мешает вокруг, надо от этого отдалиться. Например, там мешает что-то внешне, да, какие-то звуки, какие-то места там и так далее. Может, вам нужно куда-то выйти, чтобы почитать Коран и так далее. Попробуйте так сделать. Или специально в мечеть пойти там, пожалуйста. То есть, чтобы вам не мешали. Или, конечно же, очистить сердце от того, что вам мешает читать Коран. Если вам мешают какие-то мысли, неприятности и так далее. Но самое большее, конечно, нам мешают грехи. Поэтому покаяние помогает приблизиться к Корану. Все, что сказано в Коране, ты должен понимать, что это обращено к тебе. Это не пустые слова во Вселенную. Это вот не тому-то сказано, это сказано тебе. Когда сказано про Джаханнам, это сказано про тебя. Когда сказано про фараона, это сказано про тебя, что ты таким не стал. Когда написано про иудеев, это написано про тебя, чтобы ты таким не стал. Когда сказано про Абу Ляхаба тоже, да? Это сказано про тебя, чтобы ты таким не стал. Не надо думать, что это вот вообще абстрактно про кого-то, а меня это не касается. Вот они все в аду, а я вот не в аду. Нет, это касается именно тебя. Аллах Тааля хочет предупредить тебя и тебе об этом рассказать. Зачем Аллах Тааля в Коране так много написал про иудеев? Так много написал про... Зачем это нужно вообще? Зачем они нам нужны? Это у них своя книга есть для этого, да? Тора. Неужели Тора не хватило для этого? Это для нас написано, чтобы мы такими не стали. А не потому, что там читали про них и смеялись над ними. Нет, это чтобы мы такими не стали. Ну и, конечно, воздействие Корана на тебя. То есть ты прочитал Коран, теперь этот Коран должен на тебя воздействовать. Ты должен применять это к себе. Коран. Например, что-то сказано там, а в тебе этого нет, пойди и сделай это. Примени, начинай практиковать. И вот потихоньку таким образом, то есть мы приближаемся к правильному чтению Корана. Не просто сел и прочитал, потому что все говорят, читайте побольше, читайте побольше. А когда ты читаешь, должен еще и вот на эти правила обратить внимание.
ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.